biz til deybiz, кайбер әйтә, biz шәһәрдә яшибез, шуңа телне онытабыз диләр. Кайберәүләр чит җирләрдә яшәп тә үзенең телен онытмый. Менә шуңа күрә biz бүген чыгыш ясарга КФУның Казан Федераль университетының Халыкара мөнәсәбәтләр, тарих һәм шәрихне өйрәнү факультетының татарны өйрәнү һәм тиркология кафедрасы мөдире Гыйләҗев Искәндәр Аяз улын чакырдык. Ул безнең язучыбыз Аяз абыйның улы. Әйдәгез. Һәм бик сокланып, монда Нәкъи апа килде микән, әнисе, ике кызлары, һәм иш егете Аяз абыйның үзе сөйләп китер, алар бөтенсә татар телләрен бик камил беләләр. Хәерле көн, хөрмәтле хатын кызлар, туташлар. Вакыт аз. Менә мин хәтта таймерны таштырдым. 7 минут дигәч, 5-7 минут дигәч 7 минут куйдым, әйме. Аннан артык сөйләмәскә тырышырмын. Монда бу мәҗлескә, бу җыенга мине Кадрия ханым чакырган вакытта мин бераз аптырап калдым. Бу мөнбәргә менеп, мин акыл сатырга тиеш булып чыгам икән. Менә шулай эшләргә кирәк, менә шулай эшләргә тиешбез дип әйтергә бер дә теләгем юк. Чөнки без инде залда утырган җегетләр исеменнән элеккәнсең икән инде дә сөйлә. Ничек? Беләсезме? Менә соңгы 20-25 ел эчендә без һаман кирәк, тиеш дип сөйлибез, ләкин күп нәрсәләрдә без һаман бер урында торабыз шикелле. Менә мин үзем бу җыенга килгән вакытта әзме күпме үзебезнең гаилә тәҗрибәсе турында берничә сүз әйтәсем килә. Бәлки кемгәдер файдалы булыр, бәлки кемгәдер, мин монда инде батырчылык итәм, гыйбрәт булыр дип әйтергә, бәлки кемгәдер ниндидер әзрәк кенә хәтерендә калып мисал, үрнәк булыр. Беләсезме, менә сезгә бәлки гаҗәп булып тоелыр, ләкин минемчә телне саклау авыр нәрсә түгел. Без бит һаман сөйлибез, дәүләт эшләргә тиеш, хөкүмәт эшләргә тиеш, һаман сылтыйбыз кемгәдер, әйме? Дәүләт вәкилләренә сүз бирәбез икән, алар әйтәр, гаилә тиеш, гаилә эшләргә тиеш дип. Соң кем тиеш соң? Без үзебез тиеш бит. Шуңа күрә менә әзрәк кенә менә үзебезнең менә без инде хәзер шәһәрдә туып үскән, Казанда рус мөхитендә үскән 3 буын, әйме? Шушы 3 буын турында сөйләсәм, бәлки файдалы булыр дип, әйме? Менә мин үзем 60-нчы елларда үстем Казанда. Ул вакытта Казанда татар мәктәпләре дә юк, бер генә мәктәп бар иде, әйме? Һәм бер мәктәп интернат. Ул вакытта татарча сөйләшүче кешеләр урамнарда артык күп очрамый иде. Һәм ничектер безнең гаиләдә шулай куелган иде, татарча сөйләшү табигый бер нәрсә. Менә шундый бүленеш бар иде. Өйдә татарча, балалар бакчасына барасың, мәктәпкә барасың, русча. Һәм безне беркемдән итмәде, кысмады да, нитмәде дә, теге кыйнамады да татарча сөйләш дип. Табигый, ничектер ул менә шулай оешты ул безнең гаиләдә. Менә безнең әни монда утыра, әйме? Аллага шөкер, исән сау. Һәм менә без шуннан соң, менә мин 4 яшьтә киттем балалар бакчасына, бер авыз сүз русча белмәгән килеш. Балалар бакчасы әлбәттә русча инде, әйме? Һәм русча өйрәндем. Аннан соң мәктәптә русча укыдым, рус мәктәбендә укыдым. Монда безнең әнинең төп максаты иде яхшы укытучы булсын дип, яхшы укытучы тапты. Беренче теге 4 класс өчен, башлангыч мәктәп өчен. Шуннан соң мин менә шул хәтердә калган диктантларны мин рус балаларына караганда яхшырак яза идем русча. Һәм безнең укытучы һаман әйтәдер: "Менә Гилязов, вот он татарин, лучше вас пишет", дип. По-русски грамотнее пишет дип. Шуннан соң менә ничек татар телен гаиләдә саклап калдык дип әйтәм мин. Тагын нинди бер нәрсәгә игътибар итәсем килә. Татар мәдәниятенә игътибар. Ниндидер чараларда катнашу. Без менә театрга йөрдек. Менә бу бинада заманда бит Камал театры. Мин инде 60-нчы еллар уртасына үзем менә кичкенә чактан ук шушы залга килеп сокланып утырадыр идем, спектакльләр карап. Ниндидер чаралар, концертлар, аралашу. Беләсезме, бик әһәмиятле ул туганнар белән аралашу.
әби бабайлар белән аралашу азмы күпме сиңә ул балага. Менә безгә шулай сиңгән ахырсы. Без бит белем алмадык татарча. Мин менә мәсәлән минем мәктәптә 1 сәгать дәрес булмады татарча. Шуны ничектер иштән килеп керә ул сиңа ул шундый милли рух дип әйтимме, милли ниндидер ныклык дип әйтимме, әйме? Шуннан соң инде ярар китап укыйсың, аннан соң ничектер тарих белән кызыксына башлыйсың. Менә ул минемчә ул ихтыярсыз сиңергә мөмкин балага. Баланы көчлисе түгел. Бала белән менә хәзер ярар мин инде әллә кайтып китергә мөмкин. Үземнең балаларым турында әйтәм. Минем 2 кызым бар. Ярар алар үскән вакытта гимназиялар инде татар гимназиялары мәктәпләре булды. Алар икесе дә татар гимназиясендә укый башладылар. Аннан соң олы кызым төрек лицейында укыды. Кечесе шул татар гимназиясын тәмамлады. Минем кызларымда да шундый бер качандан да сорау тумады. Нормаль табигый күренеш шикелле. Без алар белән татарча сөйләшәбез. Алар үзләренчә аннан соң дөньяга чыгып китеп русча сөйләшәләр. Акцентсыз нисез. Балалар бакчасына баргач минем улы кызымны тәрбиячесе Маржа хатын иде, ул әйтте безгә: "Вы с ней только дома по-русски разговариваете, она у вас совсем не умеет говорить по-русски", ди. Мин күлдем, елмаеп кына куйдым, сөйләшмәдек. Шуннан соң бер атнадан соң шул тәрбияче безгә әйтә: "Вот сразу видно, что вы с ней по-русски начали говорить", ди. Она уже ди отлично начала понимать, ди. Беләсең, ул нормальный күренеш дип саныйм мин. Менә шуннан соң хәзер менә оныкларым, Аллага шөкер, минем хәзер 2 оныгым бар, 2 кызымның да берәр егет дип әйтик инде, әйме. Олысына 6 яшь тула тиздән, кечесенә менә күптән түгел генә 3 яшь тулды. Менә һәр олы оныгымның тәҗрибәсе дип әйтик инде. Ул да шулай аңа теле татарча ачылды, татарча сөйләшә, әлбәттә. Хәзер балалар бакчасына йөри башлады, рус балалар бакчасына. Проблемалар бар, әле русча акцент белән сөйләшә. Кайберләр куркып куялар. Менә баланың акценты булачак, ничек инде ул укыр мәктәптә. Җәмәгать булмый бер качанда акцент. Ул бала үзеннән үзләштерә, рус мөхитендә үсә бит ул. Шуңа күрә менә хәзер ярый, ул бала хәзер русча сөйләштерә башлады инде, әйме? Ул инде менә хәзер, ярты ел балалар бакчасына йөри, русчасы бар инде, балалар белән аралаша үз дәрәҗәсендә, әйме? Кайткач өйгә кайвакыт русча кыстырып җибәрә бер җөмлә. Без аңа бер качанда теге кысып әйтмибез, татарча сөйләштек. Ничек улам? Шуннан китте бу малай, шундук тәрҗемә итеп, шундук татарчага күчә. Ул аңлый башлый, аңа сеңә ул. Менә шул вакытта таләпчәнлек булса, ниндидер максат кую булса, минемчә монда бернинди авырлык юк. Мин монда бары тик үз тәҗрибәм турында гына әйтәм. Мин монда беркемгә дә рецепт бирә алмыйм. Әйме? Менә бездә шулай булды һәм шулай бара. Менә минем кияүләрем дә шундый позициядә торалар. Алар иманлы егетләр, яхшы егетләр. Кызларым да шундый позициядә торалар. Минем кече кызым шигырьләр яза татарча, әйме? Һәм оныклар да шулай үсәләр. Әле кече оныгым русча аңламый. Һәм шулай булыр да, һәм шулай булсын да дип өметләнәм. Менә шуны әйтәсем килгән, җәмәгать, монда вакыт күп түгел. Шуңа күрә теге әллә ни юнәлешкә кирип китеп булмый. Бик зур рәхмәт.